90-нчы елларның башында Баймак районының Таулыкай авылында Шәҗәрә байрамы дип аталган гүзәл бер йола тугайны. Был күркәм йола елдан-ел күрше авылдарга, күрше райондарга ла тарала бара. Ниһаять Сират Баймак районының Темәс авылына ла килеп йетте. Быел районда аяусыз корылык булды. Әмма халыкка рухи азык та кирәк шул. Һәм был ифрат мөһим мәдәни сараның үткәрелү зарурлыгын берәү дә шик астына куйманы. Темәстәр Бөрьян ыруының Монаш араһына карай. Күренекле башкорт тарихчысы Әнвәр Әсфәндияровтың Башкортстан авылларының тарихы дигән хезмәтендә язылуынча, авыл 1737-1755 еллардагы башкорт ихтилалларында әүдем катнашучы Темәс Илекәевтың исемен йөртә. Уның атаһы Илекәй Шимин да 1755 елгы ихтилалда катнаша. Темәстең бер тугандарынан Байыш Илекәев 1755 елгы ихтилалда катнашканы өчен гомерлеккә матрослыкка ебәрелә. 13 яшьлек Айсуак кустыһын да карательләр алып китә һәм ул юлда үлеп кала. Темәс Тархандар затынан. Уның атаһы Илекәй, Илекәйдән атаһы Шим, Шимдән атаһы Колтырсак, Колтырсактан атаһы Бейеш, Тархандар. Темәстең тукымын уның улдары Илбакты һәм Нурбакты дәвам итә. Темәстә 1785 елда 950, 1920 елда 2491 кеше яшәгән. 18 буаттың 2 яртыһынан мәдрәсә, 1764 елдан урыс мәктәбендә эшләй башлай. 19 буаттың 2 яртыһынан күнеш карту заводы эшләй башлай, 12 лавка була, адна һайын базар үткәрелә. 1712 елгы француз явында Темәстән 15-нче башкорт полкы составында урядник Исмагил Исәнголов, рядовойдар Ирназар Илбактин, Юныс Рахманголов, Исламбай Мәһәдиев, Алтынса Мамилин батырлыктары өчен көмеш медалдар белән бүләкләнәләр. Байгилде Султанголов һәм Мәһәди Искужин 1706-1707 елларда Пруссияла һәм Польшала Наполеонга каршы кампанияла катнашалар. Темәстәр Булат авылына, хәзерге Әбел районы, һәм Галиәкбәр авылына, хәзерге Бөрьян районы нигез һала. Бөрьян районының Соп, Хаңгыл һәм Мөсәт авылдары ла Темәстәр катнашуында барлыкка килә. Башкортстан дәүләтчелеге өчен көрәш тарихында Темәстең аерым үз урыны бар. Билдәле булуынча, буаттар буе азатлык өчен көрәшкән башкорт халкы 1917 елгы февраль революциянан һуң юлбашчысы Әхмәт Зәки Вәлидов итәкчелегендә үз билдәләнеше милли территориаль автономия өчен хәрәкәткә күтәрелә. Башкорт өлкә үдәк шураһы булдырыла. Большевикларның милләтләрнең үз билдәләнешкә хукугы турында декларациясына таянып, Башкорт өлкә үдәк шураһы 1917 елның ноябрь аенда Россия Республикасы составында Башкортстан автономиясын игълан итә. 1917 елның декабрь аенда үткәрелгән 3-нче бөтә башкорт курылтаенда автономия раслана һәм Башкортстан хөкүмәте булдырыла. 1919 елның 18 февралендә Башкортстан хөкүмәте Совет властыягына сыга. Темәс авылы башкорт халкының язмышы хәл ителгән был көндәрнең шаһиты. 1919 елның 21 февралендә Темәстә Кызыл армия ягына сыккан полктарның вәкилләре съезында Башкортстанның вакытлы хөкүмәте хәрби революцион комитет оештырыла. 1919 елның 20 мартында Мәскәүдә Үдәк Совет властының һәм Башкортстан хөкүмәтенең Башкорт Совет автономия турысындагы килешүенә кул куела. Темәс Башкортстанның тәүге баш калаһы. Темәстә Шәҗәрә байрамы авылдашларның кис Хакмар буенда стадионга йыелып, үткәндәр, бүгенге һәм киләчәк турында һөйләшүеннән, кәңәш коруыннан башланды. Байрамды авыл хакимияте башлыгы урынбасары Рауил Янсурин асты. Бүген Башкортстанның беренче баш калаһы тарихи авылда, Темәс авылында зур тантана Шәҗәрә байрамы. Байрамды асык дип игълан итәбез. Темәс авылының тарихына байкау яһалды. Темәс тарихында горурланыр биттәр күп. Шуларның береһе милли кадрлар әзерләүдә гаять зур роль уйнаган Темәс педагогия училищеһы. Кырга йыелгандарның күбеһе был уку йортын тамамлаган.
Заманында училищега Бассыр Верховный Советы Президиумының буласак рәисе Файзрахман Загафуранов етәкчелек итә. Буласак мәдәният министры Гомәров, башкорт теле буенча уку әсбаптары авторы Фәридов кеүек шәхестәр эшләй. Шерик Буат Башкортстан Республика хөкүмәте итәкчесе булган Закирия Акназаров кеүек шәхестәр был уку йортын тамамлаган. Авылдың кайһы бер ара заттарының корбаштары байрамга ничек әзерләнгәннәре турында әйтеп үтте, нәмәгә игътибар кирәклеген һыдык өстенә алды. Баймак район һәм кала хакимияте башлыгы Илшат Сиддиков Темәс егете. Байрам дип әйтмәсенем. Ничектер осрашу, ничектер үзеңнең тарихыңды, үзеңнең буыныңды белергә йыйынганбыз. Башкортостандың элекке мәгариф министры Сәбилә Сөләйманова Темәстән. Ул һәм кунак тарихчы Рамадан Утагылов шәҗәрә йолаһына кагылышлы эшлекле тәкъдимнәр менән чыгыш яһаны. Икенче көн байрам Хакмар буенда табигать кусагында Карагай морон дип аталган урында дәвам итте. Заманында Әхмәт Зәки Вәлидов Башкортстан хөкүмәтенең резиденцияһының нигез кору өчен урында Карагай моронда хайлаган булган. Темәстә бүгенге көндә 12 ара зат бар. Уларды куяндар, ярылар, калмактар, бесәйдәр, колбактылар, таулылар, бөяндәр, мүктәргеләр, какбаштар, кадактар, бүреләр, тубырдактар дип йөртәләр. Һәр ара байрамга ихлас әзерләнгән. Иң беренче шәҗәрәләрен төдү өчен аккакалдар белән йылышып кәңәш коргандар. Архивтарда эзләнгәннәр, күрше авылларга һәм хатта күрше районнарга ла барып иткәннәр. Хөдемтәле кайһы бер аралар, мәсәлән, мүктәргеләр 12нче буынга тиклем нәселләрен асыклай алган. Һәр ара тирмә корган, милли аш-һыу әзерләгән, Темәстә генә түгел, чит яктарда яшәгән туган тумасаларын йыйган. Байрамга кайһы ара ниндәй кимәлдә әзерләнгәнен баһалау өчен район мәдәният идаралыгы абруйлы комиссия тәгаенләгән. Темәс авылының ветерандар советы рәисе Зайнетдин Хидәятулла Арсланбәков авыл тарихына байкау яһаны. Буын сылбырларын удара асыклап, киләсәк буындарга туганлыкты васыят итеп калдыру бөтәбезнең дә мөхәддәс бурысы тине ул. Зайнетдин агай шәҗәрә байрамына әзерләнгәндә төп кыенлыктар шул булды тине. Беренче, олы буындар белгәнен һөйләп я язып калдырмавы. Икенче, Темәс тарихында 2 тапкыр котоскос янгын булып, йорт куралары белән бергә борынгы язмалар да юкка сыккан. Яңынан йорт халганда аралар буталган. Карагай морон тирәһендә 9 курган бар тине Зайнетдин агай. 1970 елда Темәс егете тарихчы Мидхәт Рәҗәпов итәкчелегендә өсөһен казып асып карагандар. 7 кеше кулга-кул тотынышып яткан рәвештә күмелгән. Табылган әйберләрне Өфөлә археологик экспертиза безнең эраның 2-3 буатына туры килә дип тапкан. 1766 елга тиклем Темәс Оренбур губерниясының 6 кантонындагы 2 йортка карай. Хоңрак Орск өйәденә карай һәм 2 Бөрьян волосы үдәге була. 1922 елда 2 Бөрьян Туңгавыр кантоны административ яктан үзгәртелгәч, Елайор кантоны карамагында Темәс волосы төзелә. Тине Зайнетдин Хидәятулла. 1930 елда 1 май исемле Адак ударник дип аталган колхоз, 1931 елда Һәвәнәк совхозы оештырыла. 1920 елдан алып 36 ел эшләгән балалар йорты күп ятимнәрнең гомерен коткара. 1927 елда Темәстә Башкортстан дәүләт крайды өйрәнү музееның филиалы ачылды. 1994 елда Башкортстан Республикасының президенты Муртаза Гобайдулла улы Рахимов Темәс тарихи-мәдәни комплексы буенча махсус указга кул куйды. Шәҗәрә байрамында һәр ара сәмләнеп катнашты. Ат сабышында ла, көрәштә лә, кулгага менүдә һәм башка ярышларда ал бирмәскә тырыштылар. Сәхнәнән йыр моң агылды, дәртләнешеп бәйнеләр. Куяндар араһынан Ирназаровтар, ярлар араһынан Карабандиндар, Салиховтар, әйткәндәй совхоз директоры Марат Салихов ошаранан, калмактар араһынан Боранбаевтар, бесәйдәр араһынан Бурангуловтар, Мәмбәткуловтар, Башкорт кавалерия дивизияһының эскадрон командиры Бәдри Мәмбәткулов ошаранан, Колбактылар араһынан Һөяргуловтар, Арсланбәковтар, Зайнетдин агай Арсланбәков ошаранан, Таулылар араһынан Искужиндар, Хөсәйновтар, Сөләймановтар,
Бөйөндөр араһынан Котлугаләмовтар, Яхиндар, Муктәргеләр араһынан Әпсәләмовтар, Какбаштар араһынан Сагынбаевтар, Сиддиковтар, Баймак кала һәм район хакимияте башлыгы Илшат Сиддиков ошаранан, Казактар араһынан Урмантаевтар, Истәкбаевтар, Шәриповтар, Бүреләр араһынан Тулыбаевтар, Тубырдактар араһынан Салихкуловтар, Сафуановтар һәм башка күп фамилияларны Темәстәр горурланып телгә ала. Һугыш һәм хезмәт ветераны Муллагали агай Әпсәләмов Муктәргеләр араһынан. Birigəni saqtavayım, un kolunda bulğan soluk urayay. Un kolunda bulğan dayık urayay. Şekerege yığılımız şul. Bir-birimizni tanıp, Demes avulundağı. Aralarını tanıp, bir-birimizin yakındığı kim-kimge yakın. Şularını bilip üçün. Şunun üçün yığılganbız. Şul bayram formasındarak öttüğünde ol. Malayımda armiyaga odatıp qayttım, Baymakka barıp. Hadir, mana Ali Belekayı var biteli işi. Ülkan oğlumda armiyaga odatıp qaytıp duram gıysagına. Bugün mana şecerabet indi. Malay imin havlıq dileyim indi, hayvatkana yürüp hizmet edip qaytınlar. Мен Yıldaş Gildin adam bulam. Şu Hasan Gevdin kaynı bulam indi. Әпсәләмовтардың құдағы. Шунан біргалас еткенлер келдік Баймақта тұрабы. Арамынан құда болу һезгә шатлык инде. Шатты күп елдар инде әдір. Әйбәт яшәйбез мына барығына рахмат. Таулылар араһынан Әбүбәкер хәзрәт Хөсәйнов 1923 елда гаиләһе менән Мәскәүгә барып 2 ай буе бөтә союз күргәзмәһендә катнаша. Мәгариф наркомы Луначарскийның тәрән ихтирамына казана. Данлы йырсы Абдрахим Искузинды 30 елларда Өфөгә филармонияга сакыралар. 37 елда репрессияга усар ителә. Идәрләгән курайсларның остазы Әзһәм Искузинның исеме республикабызда гына түгел, күрше өлкәләрдә яхшы билдәле. Педагогика фәннәре кандидаты Сәбилә Сөләйманова берничә ел Башкортстанның мәгариф министры булды. Күренекле хирург Фәрит Яхин Бөйөндөр араһынан. Үземнең әруымды яхшы беләм. Мин 6нчы булам. Тәүге аталатабызларның бере Мүбәрәк, шуннан Байгады карт, шуннан туган Яхия, Яхиянан Зәйнулла, Зәйнулладан туган минең атайым Әхмәт, Әхмәттән мин. Үземдекеләр малайым бар, кызларым бар. Ирдәр генә токымын түгел, хатын кызларының да токымдарын яхаларын шәҗәрәлә. Чөнки дигәндә борынгылар безнең әгәрдә 5-6 буын, 7 буын гына итәпкә алалар, семья кору, гаилә кору өчен хәзерге заманда уже сителдәр галимдәрләр шул безнең илдән галимдәрләр генетиктар уже дөртләннәр 11нче буынга хәтлем шу җитешмәгән балаларның тууы, зәгыйфь балаларның тууына сәбәп. Шуның өчен мин хәзер көндә үзем беренче булып мәсәләнә килеп, бер ай вакыт лекция укып китәргә уйлайм инде. Шәҗәрәгә ошо вакытта хатын кызларны индерү турында. Тукымдарның булуы, аларның өйрәнүе, һәр берен туганга таныштырулары, балалары белән таныштырулары бик кирәк. Чөнки буга безнең элекке әйткәндә Япон хугышлар, Герман хугышлар, репрессиялар һәм башка гына барлык кешегә каршы булган моменттар күптәрне ятим калдырды. Шуларның берәү мин булам. Минең атайым офицер. Ватан хугышында ятып калды инде. Чөнки ятим калган балалар үзләренең шәҗәрләрен белмәйләр. Шуның өчен моны безгә уже картая башлаган
укыган һәм үзләренең шәҗәрәләрен белгәннәр шул калган җитемнәргә материаль яктардан бик ярдәм кирәк. Гел изгелек эшләргә кирәк уларга. Уларда җитемнәргә эшләгән изгелек бер вакытта ла уйнап калмай. Ысынлап та шәҗәрә йолаһының хакыйкате ябай. Агай-энеһен, араһын, ырыуын белеп, уларның тугандарса ихлас ярдәмен тоеп яшәү бердәмлекте, ара, ырыу, дөйм алганда милләт бердәмлеген ныгытуга булышлык итә. Демәстәрнең күңелендә элек-электән яшәп килгән был изге тойгы шәҗәрә байрамында яңа булыш алды.